Türkiye баш каласы Анкарада 13 сәгать. Исәнмесез, мөхтәрәм тыңлаучылары. Бүген 2026 елның 17 апрель җомга көне. Сез турыдан-туры эфирда Төркия авазы радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Тапшырубызның бүгенге чыгарылышында соңгы хәбәрләрдән соң Төрки дөньяның йолдызлары программасы белән кызыклы темалар язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр. Türkiye ilbaşı Recep Tayyip Erdoğan пәнҗешәмбе көнне Истанбулда Сомали илбашы Хәсән Шейх Мөхәммәд белән очрашты. Ике лидер ике яклы мөнәсәбәтләр, төбәк һәм глобаль мәсьәләләр турында фикер алышты. Төркия илбашы аппараты элемтә идарәсенең социаль медиа платформасында урнаштырылган белдерүенә караганда, очрашу Долма бакча илбашы офисында узды. Эрдоğan Анкара җитәкчелегенең Сомали белән мөнәсәбәтләрне бигрәк тә сәүдә һәм энергетика өлкәләрендә алга этәрү өчен чаралар күрүен дәвам итәчәген белдерде. Ул шулай ук Төркиянең Сомали ярында чары бей бураулау корабы эшли башлавы ике ил арасындагы хезмәттәшлекнең артуы символы дип өстәде. Илбашы шулай ук Анкара җитәкчелегенең Сомали суверенитетын һәм территориаль бөтенлеген хуплавын раслады һәм Сомали белән Эфиопия арасындагы бәхәсләрне тулысынча хәл итү өчен тырышлыкларны хуплавын дәвам итәчәген әйтте. Очрашуда энергетика һәм табигый ресурслар министры Альпарслан Байрактар, Милли күзләү оешмасы җитәкчесе Ибрахим Калын, илбашы аппараты элемтә идарәсе башлыгы Бурханеттин Дуран, тышкы сәясәт һәм куркынычсызлык буенча баш киңәшче Акиф Чаатай Кылыч һәм өлкән киңәшче Зафер Чубукчу катнашты. Төркия илбашы Эрдоğan төбәкнең төп катнашучыларын читләтеп үтүче бернинди кысалар да тынычлык һәм иминлек таләпләрен канәгатьләндерә алмый дип белдерде. Пәнҗешәмбе көнне парламент-ара берлекнең 152-нче гомум шурасы хөрмәтенә үткәрелгән кичке аш мәҗлесендә чыгыш ясап Эрдоğan төбәк катнашучыларын читләтеп үтүче бернинди структурада төбәккә тынычлык һәм иминлек китерә алмый диде. Эрдоğan шулай ук икенче бөтен дөнья сугышында җиңүчеләр тарафыннан төзелгән халыкара системаның хәзерге вакытта зур легитимлык кризисы белән очрашуын билгеләп үтте. Фәлестин мәсьәләсенә кагылып Эрдоğan барлык парламентарийларны ике дәүләтле чишелешне гамәлгә ашыру өчен тырышлыкларын берләштерергә чакырды. Ул моны гадел һәм озак вакытлы тынычлык өчен бердән-бер формула дип атады. Эрдоğan Төркиянең Африка сәясәте Африка илләренең тигез партнерлык нигезендәге ярдәмен арттыру белән ныгытыла дип белдерде һәм төбәкнең Судандагы тотрыксызлыкны бетерү өчен барлык дипломатик тырышлыкларны хуплавын өстәде. Төркия тышкы эшләр министрлыгы министр Хакан Фиданның Пакистан премьер-министры Шахбаз Шәриф белән Анталиядә күрешүен белдерде. Министрлыкны Н социаль платформасында ясаган белдерүендә сөйләшүнең Анталия дипломатия форумы алдыннан үткәрелүен билгеләп үтте. Очрашу турында башка җентекле мәгълүмат бирелмәде. Фидан һәм Шәриф АКШ-Иран сөйләшүләре дәвам иткән чорда күрешеп сөйләште. Күп санлы дөнья лидерлары һәм югары дәрәҗәле рәсми затлар 5нче тапкыр оештырылган форумда катнашыр өчен 17-19 апрель көннәрендә Анталиядә җыелачак. Дипломатик чыганакларга караганда илбашы Рәҗәп Таyyip Эрдоğan химаясында оештырылган форумның темасы иртәгәне проектлаганда билгесезлекләр белән көрәш булачак. Төркия, Пакистан, Сәгүд Гарәбстаны һәм Мисыр тышкы эшләр министрлары сугышны тәмамлауга юнәлтелгән АКШ-Иран сөйләшүләренең ихтимал булган икенче туры күләгәсендә ял көннәрендә Анталиядәге дипломатия форумында җыела. Пакистан премьер-министры Шәриф 3 илне үз эченә алган сәфәр кысаларында Эр-Рияд һәм Доха визитларыннан соң Анталиягә килде. Пакистан гомум штаб башлыгы маршал Асим Мөнир исә Иран белән АКШ арасында яңа сөйләшүләр туры оештыруга юнәлтелгән очрашулар үткәрү өчен Техранда иде. НАТО әгъзасы һәм Иран күршесе булган Төркия, АКШ, Иран һәм арадашчы Пакистан белән тыгыз элемтәдә тора һәм берничә тапкыр бәрелешләрне туктату чакыруын ясады. Төркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр тыңлыйсыз.
Türkiye Тышкы эшләр министры Хакан Фидан пәнҗешәмбе көнне Анталия курорт шәһәрендә Сүри дәүләт башлыгы Әхмәт Әл-Шара белән очрашты. Дипломатик чыганаклар мәгълүматларына караганда, Фиданны Әл-Шара Анталия дипломатия форумы алдыннан Анталиягә сәфәр вакытында кабул иткән. Форумның 5нче чыгарылышы җомга көнне ачылачак һәм анда дәүләт һәм хөкүмәт башлыклары, тышкы эшләр министрлары һәм халыкара оешмалар вәкилләре катнашачак. Якшәмбегә кадәр дәвам итәчәк чара Төркия ил башы Реджеп Таyyip Erdoğan химаясы астында һәм тышкы эшләр министрлыгы тарафыннан иртәгене картага төшерү билгесезлекне идарә итү темасы астында оештырыла. Иранның ярым рәсми ИСНА агентлыгы хәбәр итүенчә, Иран депутаты Ормуз бугазында Иранның хокукларын рәсмиләштерү планының милли валюта реалны төбәк финанс механизмнары аша ныгытуны максат итеп куюын белдерде. Иран парламенты президиум әгъзасы Әхмәт Надейри планның диңгез транзиты өчен түләүләрне реалда башкаруны күздә тотуын, бу адымның төбәк сәүдәсендә реалның ролен арттыру юлы булуын җиткерде. Надейри стратегик су юлында диңгез транспортын идарә итүдән һәм көйләүдән еллык керем 10-15 миллиард доллар арасында булачагын фаразлады. Кайбер анализларда күренгән югарырак саннарны ул артык күпертелгән һәм чынбарлыкка туры килми дип кисәтте. Тәһран депутаты Ормузга бәйле керемнәрнең эмоциональ һәм реаль булмаган тасвирламаларыннан тайпынырга кирәклеген ассызыклады. Мондый хикәяләргә каршы көчләр тарафыннан икътисади һәм социаль басымны көчәйтергә мөмкин дип белдерде. АКШ белән Израильнең 28 февральдә Иранга каршы сугыш башлавы Ормуз бугазында диңгез транспортына җитди йогынты ясады. Узган атнада Исламабадта Вашингтон-Тәһран сөйләшүләре уңышсыз тәмамланганнан соң АКШ хәрби диңгез блокадасы игълан ителгәч, киеренкелек тагын да көчәйде. Көн саен дөнья күләмендәге нефть тәэминатының якынча 20% үтә торган бугаздагы куркынычсызлык кимүе нефть бәяләренең, шулай ук транспорт һәм иминлек чыгымнарының артуына китерде. Мөхтәрәм тыңлаучылар, сез Төркия аваз радиосында соңгы хәбәрләр тыңладыгыз. Картайган сайын метаболизм әкренәя дип уйлыйсың икән, ялгышасың. Science журналында басылып чыккан шаккаттыргыч тикшеренү нәтиҗәләре еллар буе без белгән һәр нәрсәне үзгәртә. Чын гаепле кем? Җавабы бу бүлемдә. Исәнмесез, бүген барыбызны да борчыган темага кагылабыз. Картаю. Картайган сайын метаболизм әкренәя. Бу сүз тизмәне сез ничә тапкыр ишеттегез? Ул медицина дөньясында, сәламәт яшәү рәвеше буенча киңәшләрдә, хәтта көндәлек сөйләшүләрдә дә даими кабатлана. Әмма мин сезгә моның чынлыкта фәнни мәгълүматлар белән бик үк расланмавын әйтсәм, әйе, сез дөрес ишеттегез. Science журналында бастырылган, меңләгән кешене үз эченә алган анализ күрсәткәнчә, метаболизм тизлеге 20 яшьтән 60 яшькә кадәр үзгәрми. Ни өчен еллар үткән саен без авыраябыз? Бу әкренәю хисе нәрсәгә бәйле? Без бу сорауларны Мармара университеты Пәндик укыту һәм тикшеренү хастаханәсенең гериатрия клиникасы профессоры Бүшрә Җанга бирдек. Җәмгыятьтә киң таралган фикергә караганда 40 яшьтән соң метаболизм әкренәя һәм шуңа күрә без тозара башлыйбыз. Ләкин чынбарлыкта барысы да башкача. Science журналындагы тикшеренүләргә караганда метаболизм тизлеге 20 яшьтән 60 яшькә кадәр, шул исәптән йөклелек вакытында да нигездә үзгәрешсез кала. Гериатрия белгече Бүшрә Җанны ни өчен күнегүләр ясамаган һәм туклануларын үзгәртмәгән кешеләрнең вакыт узу белән авырлыклары артуын аңлата. 20 яшьтән 60 яшькә кадәр, шул исәптән йөклелек вакытында да метаболизмның әллә ни үзгәрмәве ачыкланды. Скелет мускуллары без иң күп энергия җитештерә торган күзәнәкләрнең берсе. Мускулларыбыз күбрәк булган саен метаболизмның тизлеге зуррак була дип әйтә алабыз. 60 яшьтән соң нәрсә була? Нәкъ менә шул вакытта метаболизмның сизелерлек кимүе күзәтелә. Аерым алганда, скелет мускулларында мускулларның эрүе дип аталган процесс башлана. Мускул көче һәм мускул массасы кими башлый. Бу процесс 30 яшьтән соң әкренләп башлана һәм 60 яшьтән соң тизләнә.
Мускул югалту күп очракта сизелмичә дәвам итә, әмма бу хәл эстетик проблема гына түгел, шул ук вакытта ул физиологик һәм метаболик җәһәттән җитди нәтиҗәләргә китерә. Арыганлык, баланс бозылу, егылу куркынышы, инсулин резистентлыгы һәм хәтта икенче типтагы шикәр диабеты барысы да бу күренешнең бер өлеше. Бушра Жан хәрәкәтсез яшәү, аз протеин ашау һәм хроник авыруларның бу процессны тизләтүен сөйли. 30 яшьтән 60 яшькә кадәр мускул массасында елда якынча 1% кебек югалту бар дип әйтә алабыз. Бары хәрәкәтсезлек кенә түгел, гормональ бозылулар, ялкынсынулар, неврологик авырулар, туклану җитмәү, бирәктә протеин азлыгы, буларның барысы да яшькә бәйле булмаган икенчел саркопенияга, ягъни мускул эрүенә китерә ала. Тагын бер ялгыш фикер яшь барган сайын аксымга ихтыяҗ кимүе. Нәкъ киресенчә, олыгайган сайын организмга мускул массасын җитештерү авырая башлый. Шуңа күрә элеккегә кадәр үк аксым куллану инде җитәрлек түгел. Картлыкта калорий һәм аксымны җитәрлек алу бик мөһим. Аксымга ихтыяҗ арта, ләкин кешеләр яшь арткан сайын аны куллануны киметә башлый. Бу дөрес түгел. Әгәр B витамины җитмәсә, моны да хәл итәргә кирәк. Менә сезгә яхшы хәбәр. Мускуллар югалту еш кына картаюның котылгысыз нәтиҗәсе дип саналса да, бу процессны әкренәйтергә, хәтта кире бурырга мөмкин. Белгеч булай ди: физик күнегүләр башлау өчен бер кайчан да соң түгел. Сез теләсә кайсы яшьтә башлый аласыз. Әлбәттә, шәхси программалар белән. Шулай итеп, мускуллар эрүенә чик куя аласыз. Физик күнегүләр ярдәмендә метаболизмны да саклап калырга, мускуллар югалтуын да булдырмаска мөмкин. Моннан тыш, бу яшьләргә генә түгел, 60 яшьтән өлкәнрәк кешеләргә дә кагыла. Хатын-кызлар һәм ир-атлар арасында гормональ аермалар булса да, мускул югалтуга каршы көрәшү өчен тәкъдим ителгән күнегүләр программасы охшаш. Саркопения ир-атларда 85 яшьтән соң ныграк күренергә мөмкин. Ләкин күнегүләрнең файдасы ике җенес өчен дә бер үк. Авырлык күнегүләре аерым алганда саркопенияны киметүдә шактый нәтиҗәле. Гомуми тәкъдим атнага 150 минут яки 2 сәгать ярым аэробика һәм 2-3 көн авырлык күнегүләре. Җәяү йөрү, велосипедта йөрү яки йөзү кебек физик активлыкны арттыру авыр атлетика һәм каршылык тасмалары кебек көч күнегүләре белән бергә булырга тиеш. Кыскасы, мөхтәрәм тыңлаучылар, олыгайган сайын тазаруның, авырлык артуның сәбәбе метаболизмның әкренәюе түгел, мускулларның югалуы. Бу югалтуны булдырмас өчен күнегүләр һәм дөрес туклану кирәк. Исегездә тотыгыз, күнегүләр ясый башлау өчен бер кайчан да соң түгел. Бу подкастны тыңлавыгыз өчен рәхмәт, сезгә сәламәт һәм актив көннәр телим. Төрки дөньяның йолдызлары. Төрки дөньяның йолдызлары тапшыру тизмәбезнең бу бүлемендә сүз танылган суфи Абдуллах Хамидутдин яки тагында киң таралган исеме белән Сомонҗы баба турында бара. Аны халыкара мөнәсәбәтләр белгече Җәмил Дуач Ипәк әзерләде. Кайбер мишләр бары тик икмәк пешерә, кайберләре исә мәхәббәт сөюдә пешерә. 14нче гасыр ахырында Анадолуда яшәгән Сомонҗы баба шундый мәхәббәт мишенең остасы, хуҗасы иде. Аның чын исеме Абдулла Хамидутдин. Ата-бабалары Төркстаннан Анадолуга килә. Ул Димәшк һәм Тәбриз кебек гыйлем үзәкләрендә рухи белем ала. Ниһаять ул белемнәрен Анадолу җирләренә тарату өчен туган ягына кайта. Яңа гына тамыр җәеп килгән Госманлы дәүләтендә Сомонҗы баба дәрвиш булып яши. Бурсага килеп урнашкан елларда бик гади тыйнак тормыш алып бара.
Ул көн күрү һәм нигездә күңелләрне, йөрәкләрне канәгатьләндерү өчен икмәк пешерүче була. Көн сайын атына таулардан җыйган утыннарны тии, үзе әзерләгән камырдан икмәк пешерә һәм сомон дип аталган түгәрәк ипиләрне Бурса урамнарында мохтаҗларга тарата. Бу хезмәте аркасында халык аңа Сомончы баба кушаматы куша. Чынлыкта бу серле икмәк пешерүче мөгъҗизаларын халыктан яшерә. Камыр чүпрәсендә мәхәббәт, гыйшык, икмәк парында хикмәт пешерә. Бу әүлиянең сире 1399 елда ачылган Бурса Улу мәчетендә ачыклана. Мәчетнең ачылыш хутбәсен уку вазифасы падишаһ Йылдырым Баязитның кияүе һәм шәһәрнең рухи юлбашчысы Әмир Солтанга тәкъдим ителә. Ләкин Әмир Солтан замананың иң зур суфие хәзер бу шәһәрдә яши. Ул булганда бу эш безгә булмас дип бу вазифаны Сомончы бабага тапшыра. Кинәт бөтен карашлар ипи пешерүдән башка осталыгы булмаган тыйнак кешегә төбәлә. Сомончы баба шундый вәгазь бирә ки, мәчеттәге барлык кешеләрне гаҗәпләндерә. Халык һәм галимнәр каршыларында гади икмәк пешерүче түгел, күңелләргә нурлы юл күрсәтүче суфи торуын шунда гына аңлыйлар. Ләкин Сомончы баба сире фаш булгач, Бурсада калырга теләми. Улу җамиянындагы дога шинары астында дога кыла һәм серле рәвештә югала. Сомончы бабаның иң мөһим шәкертләреннән һәм хәлифләреннән берсе Әнкараның рухи юлбашчысы итеп кабул ителгән Хаҗи Байрам Вәли була. Хаҗи Байрам Сомончы баба белән бергә Адана, Малатия, Димәшек, Мәккә, Аксарай кебек җирләрдә була. Бер үк вакытта остазының тирән суфичылык гыйлемнәрен үзләштерә. Ниһаять 15 гасырның 1 елларында Сомончы баба рөхсәте белән Әнкарага кайткан Хаҗи Байрам анда бәйрәм мәктәбен булдырып, төрки суфичылыкта яңа чор аша. Сомончы баба исә иң яраткан шәкертен бер кайчан да онытмый. Сомончы баба вафат булганда Хаҗи Байрамның аның янында булуы әйтелә. Бу рухи чылбыр ярдәмендә Сомончы баба ачкан мәхәббәт юлы Хаҗи Байрам һәм аның шәкерте Ак Шәмсетдин кебек күңел, йөрәк шәхесләр аша төрек ислам дөньясына тарала. Сомончы баба үзе яшәгән чорда халыкның күңелендә киң урын ала. Вафатыннан соң исә әкияти шәхескә әйләнә. Аның тирәсендә барлыкка килгән риваят, хикәяләр Анадолудагы төрек исламы фактының кыскача нәтиҗәсе кабул ителә. Халык телендә Сомончы баба дугалары кабул булган изге кеше итеп сурәтләнә. Ул бер дугасы белән яңгыр яудырган, авыруларны савыктырган суфи була. Шулай бер көнне Әмир Солтан Сомончы баба янына килгәндә мичтә утыннар һәм ут булмавын, ләкин тәмле икмәкләрнең пешүен күрә. Сомончы баба утсыз да икмәк пешерә торган суфи була. Бер үк вакытта берничә җирдә булу, дугаларның кабул булуы, хайваннар белән сөйләшү, утсыз ризык пешерү һәм үлеменең якынлашканын алдан белү кебек мотивлар Сомончы баба турындагы хикәяләрнең асылын тәшкил итә. Бу яктан Сомончы баба Хаҗи Бекташ Вәли, Сары Салтук, Абдал Муса, Гейекле баба кебек төрек суфичылыгының эпик пантеонында үз урынын ала. Аксарайдан Бурсага, Дарендәдән Әнкарага кадәр сузылган киң географиядә аның исеме сөю, мәхәббәт һәм тыйнаклык хикәясе булып яши. Ул төрек ислам суфи традициясендә берләштерүче роль уйный. Үзе пешергән икмәкләр белән тамакларны туйдырган булса, сүзләрендә һәм халәтендә пешергән илаһи мәхәббәт белән күңелләрне, җаннарны баета. Шәкерте Хаҗи Байрам Вәлинең бер кешенең күңеленә үтеп керү, китап язудан өстен рәвешендәге аңлаешы чынында Сомончы бабаның йөрәкләргә салган ырлыкларының җимеше. Бүгенге көндә Төркстанның төрле төбәкләрендә төрле исемнәр белән аталса да, нигезендә түземлек, яхшы мөгаләмә һәм сөю уята торган суфи традициясе яши. Бу традицияның иң мөһим мигмарларыннан булган Сомончы баба үзе пешергән мәхәббәт сөю икмәкләре белән төрек халкының рухи дөньясында онытылмас эз калдыра. Төрекләрне рухи яктан җитештергән юлбашчы буларак тарихка кереп кала. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төрки дөньяның йолдызлары тапшыру тезмәбезнең бүгенге чыгарылышында халыкара мөнәсәбәтләр белгече Җәмил Дуач Ипәкнең танылган суфи Абдулла Хамидутдин яки тагын да киңрәк танылган исеме Сомончы баба турында язмасын тәкъдим иттек. Киләсе тапшыруда күрешкәнгә кадәр исән, имин булыгыз.
Төрки дөньяның йолдызлары. Muhtaram tamaşar, Türkiye Ovazı Radyosu'nun Tatar tilindagi topşulары şuşun bilen ahırını qanıştı. Topşularımızda yerşen, internet hem kısa telefonlarının TRT dinle qoşumtası oşa tıgınılasız. Bizim programma her gün Türkiye hem Qozon vaqti bilan kunduzgi saat 1'de 16 metrli qisqa dolqinning 17615 kHz-lığından Türksat 3A hem Türksat 4A yerişine bilen 3 tapqır w.trtdinna.com internet adresi oşa Vot is radio kanalından topşula. Yorta saatlik topşularımızdan qabatlawın Türkiye hem Qozon vaqti bilan saat kişke 8:40-da 42 derece gün çağış yönelişindeki Türksat 3A hem Türksat 4A yerişleri bilen 3 tapqır w.trtdinna.com internet adresi oşa hem kısa telefonlarının TRT Dinna qoşumtası oşa. Vot West Radio kanalından tıgınılasız. Topşularımız turunda uy fikirlerigiz hem kengeş taqdimlerigizni kıtıp qalabız. Muhtaram tamaşar, bizning adres latin harflari bilan PK33 Yeni Şehir, Ankara, Türkiye. Poçta indeksi 06443. Elektronik poçta adresimiz tatar_trt.net.tr. Elega biz sizin bilan sog'lashamiz. Efirda kelasi uchrashuvga qadar.